Татарстанның күнне күн чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге чыгарылышта. Тротуарлар дөрес салынганмы, юл билгеләре бармы? Мәктәпләргә илтүче юллар укучыларның иминлеген тәэмин итәме? Махсус комиссия мәктәп яны территорияләрен тикшерде. Баллы уңыш шикәр җитештерү нәрсәдән башлана? Зәйдә шикәр чөгендерә алуга керештеләр. Авыл хезмәтчәннәре уңышны ничек бәяли? Россия төбәкләреннән килгән студентлар 2 ай дәвамында шәһәр хастаханәләрендә тәҗрибә туплады. Яшь белгечләрнең практикасы ничек узды? Мәктәпләргә илтүче юллар укучыларның иминлеген тәэмин итсен өчен территорияләр ничек җиһазландырылырга тиеш? Юл хәрәкәт иминлеге учреждениесе ЮХИДИ хезмәткәрләре Бердәм Россия партиясе һәм Мәгариф идарәсе вәкилләреннән торган махсус эшче комиссия мәктәп яны биләмәләрен тикшерде. Комиссия маршрутына бу юлы 10-нан артык объект кертелгән. Мәктәп, гимназиялар һәм балалар поликлиникасы. Эшче төркем 25-нче мәктәптә хокук бозулар ачыкламады. Уку йортына тоташкан юллар юк, тирә-якта җәяүлеләр зоналары гына бар. Аларга исә кирәкле юл билгеләре урнаштырылган. Социаль әһәмияттәге объектлар тирәсендәге юлларны тикшерү 28 августка кадәр юл хәрәкәт иминлеге учреждениесе ЮХИДИ, Мәгариф идарәсе һәм Бердәм Россия партиясе вәкилләре тарафыннан үткәрелә. Комиссия 5-нче гимназияда карады. Урам юл челтәрен төзекләндерү буенча биредә бар да яхшы. Әмма мәктәп җитәкчелегенең үз шикаяты бар. Янәшәдә генә супермаркет булуы борчый. Значит, установили то, что остановка запрещена, все хорошо, да? Но вот этот магазин меня убивает. Сорау игътибарга алынды. Киләсе объект 17-нче мәктәп. Искусственная неровность, все, у нас все знаки есть. Мәгълүмат билгесе белән бергә юлда мәҗбүри элементларның һәрберсе булырга тиеш. В преддверии нового учебного года в основном здесь задействованы школы. Яңа уку елы алдыннан без мәктәпләр янында балалар тизлек чикләве сәгатенә 40 км юл билгеләренең ничек урнаштырылуын, ясалма тигезсезлекләрне тикшерәбез. Җәяүлеләр өчен юл аша чыгу урыннары яңартылган, барысы да балаларның иминлеге өчен эшләнә. То есть, чтобы дети были в безопасности. Мәгариф учреждениесе янында тротуар койма белән тотылган булса тагы да яхшы. Шуңа да 17-нче мәктәп бу яклап үрнәк санала. 21-нче мәктәпкә исә юл билгеләренә кагылышлы шикаятлар бар. Аларның кайберләре агач белән капланган. Комиссияга 20-нче мәктәп һәм балалар поликлиникасы янындагы җәяүлеләр кичүе дә ошамады. Барлык искәрмәләр дә акытта күрсәтеләчәк. Если вдруг какие-то недочеты, то Кимчелекләр ачыкланган чиракта аларны уку елы башланганча хәл итү турында башкарма комитетка мөрәҗәгать юлланачак. остатки, что их нужно обязательно решить вот до начала учебного года. Баулы районының Алексеевск авылы китапханасында һәм клубта күптән көтелгән капиталь ремонт эшләре башланды. Объект авыл клублары республика программасы буенча яңартыла. Хәзерге вакытта бинада эшләр тулы көченә бара. Идәннәр сүтелгән, төзүчеләр түбәләрне алыштыруга керешкән. Клуб бинасы 70-нче елларда төзелгән, өлешчә ремонт ясалганга да 20 елдан артык вакыт узган. Ул чорда түбә яңартылган, диварлар буялган, идән алыштырылган. Алина Герасимова 27 ел элек авыл мәдәният йортына сәнгать җитәкчесе булып килә. Соңрак аны директор итеп билгелиләр. Клуб икенче йортым ди ул. Капиталь ремонттан соң җирле артистларның уңайлы шартларда чыгыш ясаячагын әйтә. Мәдәният йортында тамаша залы 150 кешегә исәпләнгән. Яңартылган һәм җылытылган бинаның барлык уңайлыкларын авыл халкы капиталь ремонттан бәяли алачак. Зәй районында шикәр чөгендерү алуга керештеләр. Авыл хезмәтчәннәренә барлыгы 8800 гектарда уңыш җыярга кирәк. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре аны ничек бәяли? Безнең иҗат төркеме белешеп кайтты. Узган атнада чөгендерү алу комбайннары Зәй шикәр агрофермасы басуларына чыкты. Әлеге культура бирдә 2600 гектар мәйданга утыртылган. Чубуклы җитештерү комплексы кырларында 3 комбайн эшли, озакламый тагын берсе эшкә керешергә тиеш. Чөгендерү алуга барлык техника вакытында әзерләнгән, санкцияларга карамастан запас частьларга кытлык күзәтелмәгән, ягулык белән тәэмин ителеш 100% тәшкил итә. Шәйхенур Минекаев гомер буе кырда эшли. Урып җыюда беренче тапкыр гына катнашмый, бөртөклеләрне җыюда катнашкан Шират шикәр чөгендерендә. Зәй районында шикәр чөгендерә алуга 3 агрофирма киреште. Басуларда 14 комбайн эшли, 25 августтан шикәр чөгендерен тиеп, Зәй шикәр заводына тапшыра башладылар. Баулы мәктәпләренә яңа уку елында 6 яшь укытучы эшкә килә. Аларның икесе шәһәрнең 2нче мәктәбендә балаларга белем бирәчәк. Белгечләрнең укучылар белән очрашуга ничек әзерләнүләрен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Каждый урок здесь описывается отдельно с ходом урока, с постановкой цели, задачи, самостоятельная работа, физкультурный минут.
Баулының икенче мәктәбен тамамлаган Вероника Конновая хезмәт биографиясын туган мәктәбендә башлыйм. Кыз яңа уку елына әзерләнәм. Яшь мөгаллим сүзләренчә, укытучы һәрвакыт җаваплы һәм катлаулы һөнәр булган. Әмма остазлар үз укытучыларын булганда тормышның яңа этабы ул кадәр үк дулкынландыргыч түгел. Икенче яшь мөгаллим Аделина Зәйнәгатдинова Баулы шәһәренең 3нче мәктәбендә укыган. Милли белем бирү юнәлеше буенча Казан университетын тамамлаганнан соң ул тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы булып эшкә килгән. Бүген остазларын игътибар белән тыңлаган яшь укытучылар берничә көннән үзләре дә дәресләр уздыра башлаячак. 24 августта Әлмәтнең яшьләр үзәгендә Альмедик бөтен Россия студентлар медицина проектын ябу тантанасы узды. 2 ай дәвамында Россиянең төрле төбәкләреннән килгән табиблар Нефтчеләр каласы хастаханәләрендә эшләде. Студентларны җәйге ялларда эшләргә ниләр этәрә һәм Әлмәттә алган тәэсирләре турында алдагы материалда. Карелия Республикасыннан алып Алтай крайына кадәр Россиянең 11 төбәгеннән килгән студентлар Альмедик белем бирү программасын тамамлады. Аның кысаларында яшь табиблар Үзәк район хастаханәсе һәм Балалар шәһәр хастаханәсе бүлекчәләрендә медицина персоналы сыйфатында эшләгән. Моннан тыш яшьләр район халкы белән профилактика һәм сәламәтләндерү чаралары үткәргән. Студентлар төрле биремнәр үтәгән, диспансерлаштыру уздырган, ауруларны караган, кемнәрдер хәтта операция бүлмәсенә хирургның эшен күзәткән. Проект ярдәмендә башлангыч табиблар белемнәрен практикада ныгыткан һәм тәҗрибәле табиблардан һөнәри күнекмәләр үзләштергән. Җәйге каникулларга карамастан студентлар үзләштергән һөнәрдә камилләшү һәм җәмгыятькә файда китерү мөмкинлеген кулдан ычкындырмый. Альмедик проекты Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов, Сәламәтлек саклау министрлыгы һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы шулай ук Казан дәүләт медицина университеты ярдәме белән оештырылды. Белем бирү гамәли программа Татнефть ачык акционерлык җәмгыятенең грант ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Әлмәт хастаханәләрендә эшләү студентларда уңай тәэсирләр калдырган һәм аларны сайланган өлкәдә алга таба үсеш алырга рухландырган. Шара ахырында медицина отрядлары вәкилләрен бүләкләү тантанасы узды. 23 елда эш нәтиҗәләре буенча беренче урынны Новгород өлкәсе вәкилләре алды. Альмедик проекты моның белән генә шикләнергә җыенмый, аны оештыручылар Татарстанның башка районнарында җәлеп итү бурычын куя. Леногорскида призвание бөтен Россия студентлар медицина отряды сменасы ябылды. Мәскәү, Бөек Новгород, Кемерово һәм Россиянең башка төбәкләреннән шулай Беларусь Республикасыннан килгән 24 студент Леногорск үзәк хастаханәсе бүлекчәләрендә һәм авылларда хезмәт куйды. Алар эштән курыкмый, җәен яшьләр ял итмәгән реанимация, стоматология, терапия, кардиология бүлекчәләрендә, балалар стационарында, поликлиникаларда, шулай ук авыл җирлекләрендә күчмә бригадалар составында эшләгән. Аз да түгел, күп тә түгел, 50 көн, күп нәрсәгә өйрәндек диләр. Бөтен Россия студентлар медицина отрядының призвание проекты Леногорскида 2нче ел гамәлгә ашырыла. Нефтчеләр Россия һәм Татарстан сәламәтлек саклау министрлыклары, республиканың яшьләр эшләре министрлыгы һәм Леногорск мэриясе аларга ярдәм күрсәтә. Хезмәт семестрын ябу тантанасында эшчәнлеккә йомгак ясадылар. Яшьләр район башлыгы сәламәтлек саклау министрлыгы Үзәк район хастаханәсенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Леногорск табибларына бүләкләр дә тапшырылды. Җылы сүзләр әйтелде. 24 яшьлек Ульяна Мурзина студентлар отрядының иң яхшы вәкиле дип танылды. Кыз Бөек Новгород университетында стоматология факультетының 5нче курсын тамамлаган. Киләсе елда диплом яклый. Леногорскида ул онытылмаслык тәэсирләр алган. Отрядта эшләү яшь табиблар өчен практикада тәҗрибә туплау өчен яхшы мөмкинлек, киләчәктә бу аларга белгечлек сайларга ярдәм итәчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.